Хәерле көн, Мәрьям Сабирьян кызы. Безнең әдәби кәрәк исемле проектта катнашуыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Һезнең хәтерегездәме, Мәрьям Сабирьян кызы, касан кулыгызга китап алганыгыз? Һәм нинди китап инде? Беренче менә бундай проект ташлауыгыз бик һәйбәт. Сакыруыгыз рәхмәт. Китапты мин кулга алдым укырга барганга тиклем. Чөнки без район үзәгендә яшәдек тә, һәм авылдан күчеп килгәч, тел белмәү, башкорт мәктәбе юк бит инде, шундай каршылыктарга очраган апай белән абзыйым мине беренче класска укырга барганга тиклем укып өйрәтәбез дип китап бирделәр инде. Нинди китап? Ул баштан белгәч кенә кызыккандыру өчен микән, ниндәйләр тышындыр, бик матур реаллы китабыны рус телендә ине. Шуны күрсәттеләр дә, әгәр дә менә шу букваларны укып өйрәнсәң, шуны инде укый аласың. Шун буквалардан башланды. Мәрьям Сабирьян кызы Буракаева, язучы, журналист, мәгърифәтче, җәмәгать эшмәкәре, эшкуар. Россия Федерациясының атказанган дөйем белем бирү һәм БССРның атказанган мәдәният хезмәткәре, Салават Юлаев ордены кавалеры, Зәйнәп Биишева исемендәге премия лауреаты. Минем бәхетем укырга баруга башкорт классы ачылды. Неліктен алай келіп сыққандар, ең туралы башқұрт классы, параллель класс ашу, мен тарихты ақтарып қарайын, милли политикаға бейлі болған ол милли саясатқа, милләттер хан кәммету, қалғандарын хақлап алып қалу, ен-янмадан Сталин саясаты менен бәйле шул кынып каранды менде. Мен әйтәм, нишләп килеп анда ең тургала башкорт классы ачтылар. Шул беренче класска барганда мен бик һәйбәт дип укый беләм, тик русча укыйм. Башкорт китаплары юк иде анда. Шуннан алифба алып кайттылар. Алифбаны мен баштан алып алагына тикме шунда укып үттем. Шул хәтердә калган тик акцент менән укып, укытучысы өйрәтеп алды. Башкортса русча акценттан башкортса. Теге о харфын о дип шайтып башкорт классы ачылуга бик көйүндүм инде. Шуннан китаптарга тотындым. Китапханаларда әле китаптар әйдә. Башкорт китаптары укый белгәч инде теге өлкән класстар өчен китаптар була, вак ягылганнарында укый башладым. Менин иң тәүге колыма алган башкорт әсәре ул әдәби Башкортстандан булды. Шул әдәби Башкортстан журналы иде. Һәм мен шуны алып анда 3-4 класста булдым икән шул. Укырга өйрәндем. Шуннан китап укыдым, шул тикен кырык мавыктыргыз бер шөгыль икән белеп алдык, ләкин өйдә вакыт тарбайт инде. Бүтән эш дигән макка елкәлә балаларның елкәһендә балаларның гына түгел, ата-әсә өлгерә алмай, атайым һәр вакыт я урманда, я кайда эштә, әсәм бер үдә өлгерә алмай. Хәтта дәрес әзерләргә вакыт кала. Шуннан дәреслектең уртаһына алып, әдәби әсәр укыйдым. Шан әсәм Өйгә эш эшләп утырган һәмак буламы? Әмма үдәгә китап әдәби әсәр. Әсәмнән яшереп кенә. Чөнки әсәм дәреслегендә битәр баралды эшкә. О һау алы, утын каркарга, нишләптер ул район үзәгендә алдан бәшән алып килү, алдан утын алып килү, андай нәмәләр юк иде. Өйдә кыш буе сый утын алыштан ташлашып малган. Һәр хәлдә эш күп иде. Апайым гел кулы шишләне, шәлбәйләне, ян соралашты, шәлбәйләп шул аксашлы. Шуннан шул китапты яшереп уку, хәзер бер вакыт лепес дигән мәсәлән, наданлыкты бетерү сәясәте башланды. Наданлыкты бетерү сәясәтендә өйгә йөреп, өлкә кешеләрне укыталар. Хәзер әсәйемдә грамотага өйрәтә башланып китенде. Балалар өйрәтәбез, укытучысы килеп безгә өйгә шүреп бетәле, әсәйемдә мен исемдә калган Мәҗгафуридің шигырьләрен ятлатып
башлаган бундай шигырьләрне мен беләм дип Акмулла шигырьләре булган белән белмәйбез. Шул кыска гына шигырьләр ята башлан Тукай шигырьләре баканалар шул кашандыр ишеткән, шул исемдә алган. Ләкин укый белмәйне. Теге яңа әлифнән. Хәзер Уйдашылыдга әсемдә укырга өйрәткән бит инде. Килеп карайды, әдәби китапны дәреслек муайра алабыя. Бик кызык күренеше. Шундай хәлдәр шуннан җәйгән теге харай башына менеп киттеп, кыек башына менеп китеп, яшереп укыйм менә шул. Хәзер шөкер, менә үземнең балаларда китапка бик әвәс булды. Менә җиен-җиенчәрләрдә бик әвәстәр. Һәр ниндәй метод кулландыгыз? Бына һезнең кызларыгыз, улыгыз Башкортстанда билдәле шәхестәр, режиссерлар, язучылар, тәрҗемәчеләр, шагыйрьләр һәм уларның һөнәрләрен һаман бетерлек түгел. Һез уларда китапка һөю, китап уку өчен ниндәй метод кулландыгыз? Ул нисек тәрбияләнде улар? Өйдә, гаиләдә? Өйдә безнең китап бик күп булды. Ул сакта магазинда китаптар юк иде. Шуннан балаларның атаһы диккәт үделе китапты нык яратты. Мынанда коммунистик урамда пропагандист дигән китап магазины була торган. Анда Уракаева булды ахыр бер башкорт хатусыгы диккәткә бил китаптар алып кала иде. Матур китаптар шуны алып кайта. Шуннан әлбәттә ул мин кыланып китәм китаптың өйгә кайтуына. Шам балаларны кызыксындырып алып китәм, менә атаем тагы бер китап алып кайткан. Был шул туралы. Әйе, утырып укыйм. Шуннан теге балалар өчен энциклопедия. Анда дур бер китап бар, кто такой, что такое дигән. Шул китаптарны гомумән балаларга шул китаптардан җитмәткеһе белән кызыксындыру һәр балага үзенә теге аңларлык кимәлдә. Шан алар китапны кызыксынып китте, китаптан да укыдылар. Мына Гөлнур кызым балалар бакчасына барган чакта, ул 5 яшьтә вакытта Беглянка дигән нәйде тотыш ятлап алган иде. Әсәрне. Башкортса әле теге озын шигырьләрне ятлап алу кимәлендә җиңел генә әсәрләр юк иде. Шуга тел өйдә бит инде без русча сөйләшмәдек. Өйдә русча сөйләшмәдек, мен уларга Чуковскийда, Агния Вартоның үзләре укыган, артистлар укыган пластинкаларны куя идем. Акцент, рус акцентын әйтәләр, үзләштерәләр, русча һүзләрне дөрес әйтәләр дип. Бер һүздә русча кушмадым өйдә. Шуга менә Русча китап укуды әлбәттә хупланыр инде. Адакта менә матур китаптар сыга башлады. Хәзер бигрәк тә матур бит менә балалар өчен әдәбият. Төрле сагы, юкмәткәләр. Менә мин балалар үстергән чакта Тәнәйдә дигән бер китап чыкты. Аны балалар үзләре укый алмады, мин аны үзем укып уларга шигырьләр язатайм. Шул ихрат мәрәкнәме, шуның дәреслектә алып 20 сыйныфта укыдылар, укый башлаган инде ул йөк менән төште, балалар үтәлде. Мәрьям Сабириян кызы, һез күзәткәнегез бармы? Менә яшьтәр, яшь гаиләләр балаларына китаптар укыйлар микән бүгенге көндә? Әлбәттә, һезнең вакытта китап уку культы көчле булган. Бүгенге көндә бына нинди күренеш күзәтелә һезнеңсә? Укыгандары бар, әлбәттә, бар. Аны мына җәйләү хәзер мин 20 ел инде минем программа буенча җәйләү эшләп килә, шунда теге Яйгы балалар лагере. Әйе, шунда өйдә әсәйләр менән китап укыган балалар, укымаган балалар һидилеп тора. Китап укыган балалар бөтенләй икенче. Теге һөйләү, телмәр буенча, фикерләү буенча, шуннан телдәре бугай. Мына без өйдә башкортча һөйләшәбез, башкорт мәктәбендә укытмаһак да дигән ата-әсәләрнең балалары теге сәйсәм дигән нидән ары китә алмайды. Дежур күтәрелә. Әйе, кухня телендә генә.
башкорт мәктәбендә укып, өйдә лә башкортча һөйләшкән, китап укыган балалар бөтенләй икенче матур дип һөйләшә. Шуңа мин бардар андай гаиләләр түгел, менә минем үземнең Зөһрәлә кискеһен балаларына китап укып, әкиятләр һөйләп, авылга килгәндә сәгатьләп кенә укытам китап. Чөнки китап кусаклы балалар, алар көннәр буе китап укып утыра, егеннәрем. Олар вакытлыса китап та укырга, хәрәкәтләнергә лә, ярдәм итәргә лә, һөйләшергә лә, һәм шулай бүлеп тә беткәнегездән. Йәйге каникулда әле күрше күзәтеп йөри икән. Күзәтеп дип күз һала. Балаларга тәрбияләүгә ничек бөтәле сәгатьле, бөтәле вакытлы, һәр берсенең үзенең мәле бар дип bir сорашуда һөйләгән. Малайлар булар кушып куя халык тавайларга дип берһенә лә кыскырмай гына ипләп кенә бөтәһенә лә баксалала эшләйләр, еләктә утайлар. Шул вакытта тышнагыга ишек алдында бала сәйгә тотып китап укыйлар. Минем үземнең теге системага алынгас, ул тиклем авалыман, менә кеше Әле һүз йөреттек, әле генә әйтеп үттек, һеҙҙең йәй айында балалар өсөн талантлы, яҡшы балалар өсөн һеҙҙең лагерь эшләп килә бит инде, йәйләү исемле лагерь. Һеҙҙең ул лагерҙы ойоштороуҙың маҡсаты ниҙә булды? Ойоштырыу минән түгел. Мәғариф министрлығынан. Алар республика лагері елынан бірден смена, 7 ашу бала, 7 бала конкурста, олимпиадала еңген балалар. Әлбетте, алар мән эшләү еңелер әліне. Ләкин башқа елеудің авырай шылдың күн көтәріліп, дан таралып кетті, анда жүрігі келген балалар көбейіп кетті. Тегінен де бұнан да шалтыратып әйтугер, шунаның рахмат мұна әлігі министрға берген Шафиковаға. Гүлназ Шафикова. Ул қайда мөмкин шунда елі программынан эшләһендер дигән мақсат қойды. Һәм бед былтыр мен өзім қатнаштым, Баймақта 200 бала, анда бір нендейді ғайлап алу жоқ. Анда балалар йортынан да, анда теге социаль яқтан ауыр яшеген ғайлелердің балалары, анда урыс балалары 200 бала. Һәм шулар мәдәни программадан эшләп, бүтін ниндәгенә баламнан булһа ла бу программаны эшләп була. Телгә, үдәдә мәдәнияткә, тарихка, монаша уен аша бәйтен, уен аша киләбет гыйлемгә ипләп тәкәне. Ират була, кызыксындырып була, һәр хәлдә балаларны ошы программа негезендә тәрбияләү аңгай һөнәргә бирә дигән һәмтай ханык. Менә гомумән шул лагерьларда китап тотып утырып, укып бармы? Бәдәндә ошы китапты оқы, былай дип әйтмәйбез. Бәдәндә төрле саралар. Мәсәлән, әкият сәхнәләштерелә. Башҡорт әкиятен сәхнәләштерелә. Бөтәгә ҡатнашырға тейеш. Бер арау, беҙҙең арауҙарға бүлмәбеҙ. Бөтә арау балаларға ҡатнашырға тейеш, берһе лә ситтә ҡалмаһын, әкият ҡуйығып тейбеҙ икән. Алар эҙләнә башлай. Шундағы китапханаларҙан тәрбиәселәре эҙләнә, шунан теге әкиәтте ролдәргә бүлә, һәйбәтерәк башҡортса һөйләшкәндәр. Хатта шундай теге фантазия уйлап сығарыу көслө эшләп китә. Әйтеп, төп герой булып уйнағаннарға әҙгенә бит инде ролдәр. Бер әкиәтте ҡуйғанда, артҡа тегеп ҡуйғандарда балаларҙы, тегеләр ағас булып нейтеп тора. Ҡатнашып торалар. Мына шундай нигән. Алар бит уҡый шунда. Ана шундай төрлө саралар үткәргән саҡта, алар үҙҙәре китаптан эҙләп уҡый башлай. Китапҡа. Шунан шиғыр байрамы була. Анда әлбиттә үҙҙәренә, күңелләренә оҡшаған шиғырҙы һайлы уҡый. Беҙҙә нейҙән һайын берәү, икәү тигән һүҙ юҡ. Беҙҙән бөтөнләй ҡатнашырға тейеш һәм ҡатнашырға ынтылып торалар, сөнки беҙ мәрәй бирәбеҙ.
катнашкан өчен бер мәрәй. Һәм теге сифатына карап мәрәйгә өстәй барабыз. 5-кә тиклем. Һәр сыгыш безнең 5-кә тиклем аңлала. Шул мәрәй яйләүнең авагында безнең ярминкә була. Шул ярминкәлә яйләүбез безнең аксага әйләнә. Бик матур метод. Һәм шул мәрәйгә улар нинди әйбергә теге хак куеп сыгабыз бит инде әйтик. Ундан башлап 20-гә тиклем мәрәй, ошонда әйбер халабыз. 20-ннән башлап 30-га тиклем мәрәй әйберләр халабыз. Шуннан әбед хакта нисеп уйлап сыгарабыз. Әйтик, иң күп мәрәй мәсәлән 90 икән. Безнең иң кыйммәтле әйберләр 70. Чөнки ул 70 мәрәйгә иң кыйммәтле әйбер ала. Һәм бәләкәй дә алырга тиеш, һәм бер 10 мәрәй тәмтемгә калырга тиеш. Истәлеккә үзләренә бүләктәр дә алып Үзләренә генә түгел, хатта аларга туганнарына ала башлайлар. Безнең бит анда бик матур нәмәләр була. Без һәр магазиндар бар, бөтәһле 39 сумнан, бөтәһле 49 сумнан дигән. Шуннан барып балалар кызыккан бик матур нәмәләрне һатып алалар. Бидәгә сөйбәрләр. Хатта шундай кызык нәмә булды. Тәрбиесәргә охшап калган дигән бидәгә сөйбәрләр. Алар бит аксага аламый. Мәрәйләре юк уларның. Мәрәйләре юк. Шун аксага хаталарын дип йөгерүш бирәләр. Якта да бұл мәрәйләргә конкурста катнашырга ярышта дип. Менә шулай кызыккандар бияләр да һәр берне катнаша. Шуннан Урал батыр эпосы. Урал батыр эпосы һәр бала теге мәгънәһенә йөкмәткәнә карап 2 елмы, 3 елмы, 4 елмы ятлай. Һәм без эпоста баштан алып адагына тиклем дигәндә тотыш ятлатабыз. Ятлатабыз да яхшылык булсын атыгыз, кеше булсын затыгыз дигән өлештән башлап 10 ел бүтән бергә хор белән ятлатып куябыз. Бик матур. Эштәрдә зур рәхмәт. Әле безнең ошо әдәби кәрәдә караусылар, ишетүселәр балаларын Алладырга ошо яйлау исемле лагерьга алып барыр һәм барыгыла куанып кайтыр дигән теләктәбез. Яшьләргә ни әйтергез? Бүгенге теләктәрегез? Бүгенге теләктәр шул. Тылган телдән ядырмагынар, тылган мөхиттән ядырмагынар. Баланың бер дигән таянысы, арка тирәлек бер йылы урынны булырга тиеш. Ул халык. Югыйһә, әгәр дә ул тел белмәй икән, үзенең халкынан алышлаша икән, кемде бетлектен. Туп дигән әйбер бар бит, кулыш тугы, туплану дигән. Кем белән тупланган ул? Менә шуга алар үзебезнең теге милләтеннән аермаһын. Чөнки Мына әле әйтәбез бит әле балалар менің төрле яклап үсешкән дип. Чөнки аларның һәләте мен тамыры бар. Халык. Ана шул тамырдан хут алып, алар һаман камиллаша. Әгәр дә тамырлар булмаһа, алар камга кымак булыр менә. Үзләренең һәләте белән ашатып усул алып тикерләр. Балалар шөкер халык тамырына килеп тоташты. Шуга балалар ни тиклегенә һәләтле булмаһын, улар туган теленнән, туган мөхиттән айрылһа, камга кайлана. Һәм ни тиклегенә һәләтһез дип караган балалар, әгәр халкынан айрылмай икән, уның һәләте бар үсә. Менә без тагы шул яйләүгә әйләнеп кайтам инде, чөнки яйләүдә бөтен халык педагогикаһы талаптарын өйрәнгән бит, нигезләрен өйрәнгән һәм шул нигездә тәрбияләйбез. Баланы шуга 21 көн эчендә алар үзгәреп кайта. Без балаларны бәйтәбез. Килгәннән алып бәйтәбез. Иртәнге көнне үзләр башының авагы бию менән башкортса бию менән тамлана. Ритай. Минем уем шул инде, башкорт көе ишетү менән улар төп басып һәр бию хәрәкәтләренә кулдары, гәүдәләре хәрәкәтләнә башлады бию көенә. Һәм башкорт моңы ишетү менән уларның йөрәкләре елкенеп киткән. Ах, башкортса. Менә ошо тойгыны шөкер, мөмкин тиклем халарга тырышабыз һәм максатыбызга өлгәшәбез. Әле быел Швейцариянын
шалтаратта айһылу баламды барам һәм беренче кеше бара диттеге дейнең ян төрләреннән катап итте. Шан Германиянан аны белмәйм, ул бер ир кеше шалтаратты. Еле касан була, 7 яшьләрем улыма Курайда өйрәтергә инде. Математик милли тойгы халык теләге бар яшьләрдә. Һәм мен шул шатландыра. Һәм һәр яшьләребез Башкортстанда яшәгәндәрдә, Башкортстандан ситтә яшәгәндәрдә һәрберенең балаларында милли рух тәрбияләһен. Зур рәхмәт сезгә. Матур теләкләрегезгә, йөкмәткеле фикерләрегезгә.